Бу, әлбәттә, безгә яңалык булды, дөрес әйткәндә. Ни өчен? Чөнки без беләбез, тарихчылар белән сөйләшеп, китаплар язган кешеләр без. Беләбез, авылыбызда беркайчан чиркүә дә, часовня да бернәрсә булганы юк иде, әлбәттә. Һәм дә бу Динара Бухарованың сүзләре, ул, әлбәттә, провокация. Ул үзен әйткәнчә, христиан динен кабул итеп, үзенең ягына, үзенең кардәшләренме, авылынмы үз ягына борырга тырышкаларын күрәбез. Ләкин ул әйткәнчә, әйтелгән, что монда казахлар торган дип әйтә. Ләкин нинди казахлар монда торсын? Казахлар монда булганы да юк иде, әлбәттә. Монда, әлбәттә, безнең белгәнебезчә, Астрахань җирләреннән җиде бабаебыз килеп, авылның урынына урнашып, авылны зурайтып, шунда авылга асыл куелды. Шуңа күрә бернинди чиркәү, бернинди китапта да, бернинди язмада да булганы юк иде. Шуңа күрә аның сүзләре авыл халкына да, Мәскәүдә торучы Сафаҗай халкына да бик шундый йөрәкләренә ярамаган сүзләр булды. Алар безгә мәчеткә дә шалтыратып, үзләренең бу сүзләр белән кабул булмаганлыкларын белгертеп, бездән сорадылар. Тарихчыларны яңадан күтәреп, нинди дә булса дөрес хәбәрләрне бирсеннәр, чөнки бу провокация хәзер зурга китсә, дөрестән дә халыкның башына тирес фикерләр кертәләр, алдау, алдаулыкларны кертәләр. Шуңа күрә ул булмасынга күрә дә без, әлбәттә, сайтларыбызга да тарихчылар ягыннан, Дамир хәзрәт Хәйретдинов ягыннан да, хәзер Ольга Николаевна Синюткина ягыннан да бу безнең авыл җирләрен белүче тарихчыларны Без сорадык, бу провокациягә каршы үзләренең отношениясен язарга, әлбәттә, дөреслекне язарга. Безнең авыл әлеге 700 ел инде монда килеп урынлашкан, урынлашкан, без чистый мөселманнар. Аны историклар, Казан, Нижний Новгород, Мәскәү историклары бар да доказали, что без чистый мөселман авылы. Безне авылны болай кем дә унижать иткәне юк иде. Ә менә сез Бухаровага карата, үзенә карата нәрсә булса әйтер идегезме? Мин шуны гына әйтәм, безнең авылны унижать итәргә кемнең дә эше юк. Безнең авыл әлеге тирә-як авылларга бакканда бик зур авыл, дан тотабыз төрле эшләр белән. Авылыбыз матур, Бай, халкыбыз тырыш. Динара хет нинди динне алсын, аны не имеет права безнең авыл турында мондый сүзләр атырга. Мин әйтер идем, халык исеменнән, как глава, сорасын безнең авылдан, тизрәк сорасын, извинения, андый эшләр кылган өчен. Безнең Сабаҗай авылында инде чиркәүләр беркайчан да булмаган, конечно. Юк сүз ул барда, әлеге нарга әлеге нидә дип, безнең белгән дидем, без инде каршыларга чиркәүләрне без урыс халкы белән бик дус торсак та, бүгенге көндә дә бик дус торабыз, чувашлар белән, мукшылар белән, үзгәләр белән. Ул һәркемнең дине үзенчә дип без багабыз инде. Үзебезнең диндә ислам динебездә торып бардык мәчетләребезне, 7-8 мәчет булган. Чиркәүләргә без инде арга каршы инде. Алар безгә монда Туры килми аруга ул сүз, юк, юк сүз ул нәрсә дигән сүз. Вот минем мнение шулай. Ә инде кем анда үзге кайсыр авылларда бар, смешанный анда, бүгенге көндә дә бар бит, Казан якларында булсын, үзгә безнең якларда булсын. Анда ка керәшеннәр бергә торалар, ул другой вопрос. Но безнең Сабаҗай халкы бер качан да керәшен халкы диеп, кадәр буталып, нәрсәдер анда, андый нәрсә мин ишкәнем юк иде бүгенге көндә, вот әлеге бу яшемә әйтеп. Ә сез менә каршыгызда Динара Бухарова үзе утырса, сез аңа бу мәсьәләдә нәрсә дип җавап бирер идегез, Сафаҗай кешесе буларак? Ул бик каты ошибать ителә дияр идем мин аларга әлеге үзебезнең безнең авыл төбе, әлеге бывший укучы, мәктәптә дә безнең укып калган иде, мин дә мәктәптә эшләдем, миңа да ул исемдә балачагы. Вот ул бик каты зур ошибка сүз әйткән, значит, ул ошибать ителгән ул. Кирәк ошибканы әлеге афу сорарга и ул дөрес түгел диеп кирәк анарга айтуын теләр идем. Аны күрсәм, үзем дә ни әйтер идем инде. Э, ул һәр кешенең үзенең хакы бар. Ул христианство динен тотарга мөмкин, ул ислам динен тотарга мөмкин. Һәр ул аруга кемгә дә ышанмаска мөмкин. Ну, раз христианство, православие сайлады микән, динен тотсын. Ну, историяне белмисек, үзенең халкының, үзенең диненең тарихын белмисек, үзенеке туган йиренең тарихын белмисек, цел э, регион татарларыныкы, э, цел милләт татарларының өсләренә ул ярлык куя алмый. По крайней мере, Сафаҗай авылының өстенә, Сафаҗай халкының өстенә ярлык ул ничек тә куярга анара нинди дә хакы юк. Чөнки история төрле ученыйлар кайсылары, төрле трудлар бар ученыйларның, кайсылары доказывать итә то, что Сафаҗайда электән элек яшәгәннәр татарлар, мөселманнар. Урыс чите булган авылда, но урыслар алар үз читләреннән торганнар и алар үзләренең диннәрен тотканнар. Но татарлар, керәшеннәр безнең авылда электән-элек булмаганнар. Андый халык булмаган. Булсалар да, алар терле сәбәпкә күрә генә, кайсысы налогын түләмәскәме, то есть алар насильственно крещениегә шул вакытта гына булганнар. Ә мондый вакытта Динараны күрсәм, ни әйтер идем, үзенең тарихын өйрәнсен. Сине лично бу обижать иттеме аның сүзләре? Ул мине генә түгел, ул цел Сафаҗай халкында яшәүче халыкны, кайсылары Сафаҗайда үзендә, кайсылары Мәскәүдә яшиләр. Ул барысына да шулай, мин саныйм аны бу зур оскорбление. И шунардан аның өстендә, аның өстендә бурыч, нәрсә, бар халыктан, в первую очередь, прощение сорарга.